Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада Әлмәтлене муенына пычак белән кадап үтергәннәр. В тот день что-нибудь слышно было вот на днях, когда все произошло? Ну, как ругались, не знаю, как ругались, дрались. Тикшерү версиясы буенча үлемдә аның якын туганы гаепләнә. Урман җәнлекләре исәптә. Он бежит. Вот тебе и заяц. Республикада кыргый хайваннарны кышкы исәпкә алу башланды. Бу нәрсә өчен эшләнә? Лениногорск мөхтәсибәте Татарстан мөселманнары арасында чаңгы ярышы үткәрде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ярышларга Татарстанның 10 районыннан 30дан артык спортчы килгән. Әлмәттә Үзәк район хастаханәсе территориясендә Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгының көньяк-көнчыгыш идарәсе инспекторлары төзелеш калдыклары чүплеген ачыклый. Якында гына махсус контейнерлар була торып, төзелеш калдыклары җиргә ташлана. Моннан тыш шүпчәр арасында инспекторлар пациентларның шәхси мәгълүматлары булган берничә кәгазь тапканнар. Шүплектә медицина документлары каян килеп чыккан? Бу хакта без хастаханәнең баш табибыннан сорадык. Безгә бланклар буш дип җавап бирделәр. Шулай ук хәзер аларда ремонт эшләре бара, төзүчеләр диварларны сүтәләр дип аңлаттылар. Үзәк район хастаханәсе баш табибы исеменә шүплекне бетерү турында кисәтү җибәрелгән. Экологлар әйләнә-тирә мөхиткә китерелгән зыянны исәпли. Закон буенча оешманың хукук бозуларны бетерү өчен 60 көне бар. Әлмәтле абыйсын үтерүдә шикләнелә. Күп фатирлы йортларның берсендә 47 яшьлек ир-атның гәүдәсе табылган. Тикшерү версиясы буенча үлемдә аның якын туганы гаепләнә. Шикләнелгән кеше эштән исерек килеш кайткан, йоклап яткан абыйсын күреп, аны уяткан һәм ир-атлар арасында низак чыккан. Шул вакытта энесе абыйсын берничә тапкыр пычак белән яралый. Туганының үлгәнен аңлагач, ир ашыгыч хезмәт чакырган. Ир-атны сак астына алдылар. Аңа карата җинаять эше кузгатылган дип хәбәр итәләр Татарстан Республикасы буенча тикшерү идарәсендә. Татарстанда кыргый хайваннарны кышкы исәпкә алу башланды. Әлеге чара ел сайын республикабызда 19 төр аучылык ресурсларының һәм аларның яшәү тирәлегенең дәүләт мониторингы кысаларында үткәрелә. Ул иң дөрес мәгълүмат алу мөмкинлеге бирә. Он бежит. Вот тебе и заяц. Карда калдырылган эзләр җәнлекләрне исәпкә алу эшендә төп корал булып тора. Проводим зимний маршрут. Әлмәт районының гомуми кулланышта булган аучылык җирләрендә кышкы маршрут буенча узабыз. Кыр җирлекләрен, тиреле һәм туяклы хайваннарны исәпкә алабыз. Копытных животных. Исемлек алып бару өчен белгечләргә аерым җайланмалар кирәкми. Эшләрендә маршрутны билгеләүче навигатор кулланалар. Бу урында нинди кыргый хайван йөргәнен белгечләр кардагы эзләрдән билгелиләр. Хәтта маршрутны ничә тапкыр кичкәннәрендә. Бу мәгълүматлар нигезендә исәпкә алынган төрләрнең тыгызлыгы, аннары аларның саны исәпләп чыгарыла. Мы ведем только подсчет зверей. Без кыргый хайваннарны гына исәпкә алабыз. Һәманда инде үз методикасы бар. Аның буенча билгеле бер аучылык җирлегендә күпме хайван булганлыгы исәпләп чыгарыла. Конкретном охотничьем угоде. Алынган мәгълүматны бердәм базага кертәләр. Татарстанда урман җәнлекләрен кышкы исәпкә алу 15 мартка кадәр дәвам итәчәк. Әлеге чара аучылык ресурсларының мөмкинлеген бәяләргә һәм кирәк булган очракта саклау һәм тулыландыру буенча чаралар да күрергә мөмкинлек бирә. Әлмәт районында 22 яшьлек шофер туктап торган йөк машинасына бәрелеп һәлак була. Авария Казан-Оренбург автомобиль юлында теркәлә. Дәүләт автоинспекцияның беренчел мәгълүматлары буенча Volkswagen автомобиле йөртүчесе куркынычсыз тизлекне сайламыйча туктап торган MAN йөк автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә җиңел автомобиль йөртүчесе һәлакәт урынында вафат була. Зәй районында тагын бер юл транспорт һәлакәте булган. Беренчел версия буенча Яр-Чаллы-Зәй трассасында КамАЗ шоферы каршы як полосага чыгып, Нива автомобиле белән бәрелешкән. Нәтиҗәдә җиңел машина йөртүчесе урында ук вафат була. Яшәргә телим. Шундый исем астында Лениногорскиның туган якны өйрәнү музеенда Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, хезмәт ветераны Владимир Чихановның шәхси күргәзмәсе ачылды. Быел остага 78 яшь тула.
Владимир Чиханов болашақтан ук ижадка тортыла. 10 яшендә еш оста сәнгать мәктәбендә укый башлый. Соңнан Павловск гравюра училищесын һәм Кострома педагогия институтын тәмамлый. Уку вакытында рәссам тормыш иптәше Галина Федоровна белән таныша. Алар бергәләп Лениногорскига күченәләр. Анда Владимир Егорович 40 елдан артык яшь талантларны музыкаль сәнгать педагогия күллиятендә укытуга багышлый. Устаның эшләренә сокланырга Лениногорскилар гына түгел, Казан, Әлмәт, Бөгелмә, Зәй һәм Ознакай рәссамнары да килә. Күргәзмәдә 50дән артык эш тәкъдим ителә. Картиналарда туган як табигаты төп урын алган. Җылы сүзләрдән тыш Владимир Чиханов Мәдәният идарәсеннән, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе рәссамнар берлегеннән рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Туган якның матурлыгын рәссам күзләре белән 3 мартка кадәр күрергә мөмкин. Зәйлеләр хәрбиләргә ярдәм итү өчен дәвам итәләр. Хәзер гуманитар йөкнең чираттагы партиясы махсус хәрби операция зонасына җибәрергә әзерләнә. Волонтерлар Шыкмай авылы халкыннан Зәйнең Маск-Сети штабына окоп шәмнәре партиясын алып килделәр. Шыкмайлылар гуманитар йөкне җыюда иң актив катнашучылар. Алар инде 2 тапкыр шелтәрләргә һәм гуманитар ярдәм өчен 60 мең сум акча күчергәннәр. Бу юлы бер төркем авыл халкы 242 окоп шәмен алып килде. Барысында үзләре ясаганнар. Бу шәмнәр хәрбиләр өчен алгы сызыкта бик кирәк. Лениногорск мөхтәсибәте Татарстан мөселманнары арасында чаңгы ярышы үткәрде. Ярышларга Татарстанның 10 районыннан 30дан артык спортчы килгән. Тулырак алдагы сюжетта. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah. Ярышлар башланыр алдыннан оештыручылар да, катнашучылар да дуга кылдылар. Ярышларга төрле яшьтәге мөселман ир-атлары җыелды. Катнашучыларга километр ярым дистанцияны үтәргә туры килде. Катнашучыларны мөселманнарның диния идарәсе аша чакыралар. Имамнар ислам дине спортны хуплый диләр. Нәтиҗәдә ярышта беренче урынны Лаеш мөхтәсибәте командасы яулады, икенче урында Теләчелеләр, өченчедә Бөгелмәлеләр булды. Ир-егетләр гомуми зачетта да үз мөмкинлекләрен сынадылар. Лаешлылар анда да беренче урын алдылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.